Сегізді саны философияда чексізлікні аңлата. Мына шуңа күрә дә бу көнне бүтін жер шары бәйрәм итә. Хатын-кыз дөньяны коткаручы чексіз матурлык ул. Яныбызда хатын-кыз булса гына, без үзебезне ирләрчә, горурланырлык итеп тота алабыз. Адәм абый Хава апаның кулыннан алма алып ашагач кына чын ир булган. Алма составында тимир күп диләр, но безнең нәсел кушаматыбыз да ни өчендер курыш. Бәлки безнең бабайларыбыз алма яраткандыр. Һәм менә шуңа күрә дә минем әсәрләрдә хатын-кыз образлары күбрәк. Шундый да сәер дөнья инде ул менә матур әдәбият. Без анда гомернең шул сөелеп узган көннәрен генә яшәү дип атыйбыз. Шуңа күрә дә татар әдәбияты мәхәббәт маҗаралары белән тулган. Анда гел 8 март. Ир кеше йорт сала, хатын-кыз өй эшен бизи.